Biz Ural Müftüsü Gəldinin Ağsaqqallar Şurası ağzaları, bizning yetakchimiz Hakimiyat Hazrat bizning yetakchisi. Ул безгә һәр вакытта үрнәк. Без аның белән битәр таныш булмасак та, без аның белән горурланып яшибез. Элек менә бу мәчет төзелгән вакытта мин сызыкка менә бу безнең сызыктан үткән юл буенча килеп үтә торган идем һәм сокланып үтә торган идем. Хакимия хәзрәтне беренче вакыт, беренче тапкыр күрдем мин Татарстанның даими вәкиллегендә. Анда конгрессның делегатлары җыелганнар иде. Ниндидер татар оешмаларының җитәкчеләре русча чыгышлар ясадылар һәм Хакимия хәзрәткә сүз бирделәр. Ул басты да, мин русча белмимен, мин татарча сөйлимен диде. Барысы да аңлады, барысы да кул чаптылар. Мин шул вакытта менә беренче тапкыр күрдем һәм һәрвакытта аның белән горурланамын. Кайда барса да, русча чыгыш ясамый, татарча ясый, ул чын безнең аксакалларның җитәкчесе. Без аны һәрвакытта горурланып, үрнәк алабыз һәм сүзне аксакаллар әгъзасы Илфат әфәнде. Обещание. Русча әйтәм. Менә яхшы кешенең, иманлы кешенең йөзендә нур барлыгы күренеп тора. Бу йортка, үзегез әйтмешли, иң беренче мәчетне салгач, дүртенче, бишенче елларда мин кызым белән кереп, хакимият хәзрәт дога укыды. Шуңардан танышып киттек. Әзрәк кулдан килгәнчә бит инде керәсең, бакчага бер төрле нур бирелеп тора менә. Үзегез күреп торасыз. Агачлар да исән, җимешләр дә бар бөтенесе дә. Кирәк чагында ул турысын бәреп әйтә. И иман юлында булырга, иман юлына, дин юлында булып, бергә булырга, бергә өндәп, шулай ул яши. Менә бөтен килгән кунакларга, бөтен утырган җәмәгатькә чын күңелдән безне монда укырга чакырганга күп рәхмәтлебез. Бөтенебез дә Аллаһы Тәгаләнең Аллаһы Тәгаләннән сорап, аның белән бергә ул безнең укыган диннәребезне, догаларыбызны кабул итеп алсын. Илебез күгендә, бүгенге көндәге кайгылар тизрәк үтеп бетсен, җиңү килсен безгә, безнең улларыбыз, кыз, күп балаларыбыз исән-сау әйләнеп кайтырга насыйп булсын. Шуны бүген телим, шуны бүген сорыйм. Менә безнең зур кунагыбыз Хафиз хәзрәт әле генә әйтеп үтте, чыннан да кешенең күп кенә безнең мөселманнар арасында, үзебезнең дуслар арасында чынлап та горурланып сөйләрлек әйме, аларның эзләре кала. Менә ул безгә, безгә үзебезнең яшьләргә, менә карасак әйме, үзебезнең хәзрәтләргә генә, яшьләргә дә бер дә авырсынып тормыйлар, үзләр үрәтергә тырышалар. Әлеге менә тагын горурлык белән әйтәсе килә. Бәбәйләрне уже алып килә башладылар. Укытырга үзебезнең телдә. Менә бу безнең өчен олы яшьтәге дисә дияргә горурланып әйтергә була. Дин әти-әниләребез өйрәттеләр дин юлында булырга. Аллаһы Тәгаләнең ул бар, ул бер. Һәр вакытта аның белән булыгыз, күңелегез белән дип өйрәттеләр безнең вакытта. Менә хәзер бездә үзебезчә яшьләргә шулай дин юлында булып, безгә ул зур горурлык. Шуның өчен сезгә имамнар безнең бетмәс төкәнмәс, бетмәс төкәнмәс рәхмәтебез Аллаһы Тәгалә безгә. И сезгә дә зур рәхмәт. Теге русча әйткәндә башыбызны татарча әйтәм инде алайса. Татарча әйткәндә сезнең алда башыбызны ныклап иябез. Зур рәхмәт сезгә.